Шалыда картинг бойынша бүтін Россия хәвескерлер турниры узды. Ул техновызов техник лагерында өтті. Ярышта Россияның түрлі төбәкләреннән мәктәп укучылары катнашты. Татарстанга олар һөнәри юнәлеш бирүче сменаға білім бирү дәресләрендә шөгыльләнү өчен килде. КамАЗ автогигантында да булдылар. Тулырак киләсе сюжетта. Машиналар әзерлек сызыгында, узышка әзерлекне узышчылар кул белән күрсәтә. Бу болитларның пилотлары Россия төбәкләреннән мәктәп укучылары. Старт алдыннан өлкән хезмәттәшләре Владимир Чагин котлады. От лица коллектива команды КамАЗ-Мастер хочу поприветствовать вас на нашем гостеприимном катодроме. КамАЗ-Мастер командасы исеменнән сезне әлеге мәйданчыкта сәламлыйм. Без сезнең кыска гына вакытта үзегезнең белемнәрне ныгытуыгызны, яхшы күнекмәләр алуыгызны телибез. Киләчәктә тормышта үз урыныгызны табуыгызга өметләнәбез. Тикә виражларны егетләр генә түгел, хәтта турнирда катнашучы кызлар да ясый. Алар барысы да техновызов техник лагерында шөгыльләнә. Бу булачак инженерлар өчен белем бирү сменасы. Опыт, когда мы вовлекаем детей, которые любят и могли бы посвятить свою жизнь. Без үз тормышларын инженер белгечлекләренә багышлаган балаларны җәлеп итәбез. Алар инде хәзер үк бу белемнәрне практик мәсьәләләрне хәл итү өчен сынап карау мөмкинлегенә ия. Без башка төбәкләрдән килгән балаларга да автомобильне ничек җыярга кирәклеген аңлатабыз. Программада КамАЗ заводына экскурсия да бар. Һөнәри юнәлеш бирү сменасы быел Россия Мәгариф министрлыгы башлангычы белән уза. Анда бөтен илдән 85 укучы катнаша. Ләлә Зайнуллина, Фируза Насырова, Татарстан яңалыклары.